Бу көнне бик күпләр ел дәвамында көтеп алды. Сәйлән музыкаль фестиваленең 2нче сезоны эфирга чыга һәм без бу вакыйганы горурланып игълан итәбез. Татар халкы яшь йолдызларны каршы ал. Бүген без меңләгән гаризалар арасыннан сайланган һәм финалга чыгарга лаек булган катнашучылар белән танышачакбыз. Ләкин 12 катнашучыдан 6-сы гына финалга узачак. Алар кем буласын, каршыбызда утыручы жюри хәл итәчәк. Алар белән танышырга вакыт. Димәк, бүген безнең жюрида Татарстанның атказанган артисты Ландыш Нимаджанова. Шулай ук Татарстанның атказанган артисты Айдар Сулейманов. Шаян алып баручы Иван Остроумов. Ландыш, яшь балаларга, нинди җырлаучы балаларга нинди киңәшләр бирер идегез? Исәнмесез? Беренчедән. Нинди киңәшләр инде? Куркмаска инде иң мөһиме. Үз-үзең булып калсаң, бөтенсе дә килеп чыга, бөтенсе дә була дип әйтәсем килә. Рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Айдар, менә сиңа шундыйрак сорау, менә җырчылар өчен аның төрле башка җыр белән бәйле булмаган мавыгылары берәр ничек ярдәм итәме? Бөтенесенә дә сәлам Сәйлән, сәлам Шаян ТВ каналы. Әлбәттә, нинди генә мавыгы булмасын, ул синең өчен плюс кына булып тора. Инде син спорт белән шөгыльләнәсеңме, син җырлыйсыңмы, бисеңме, бу барсы да сиңа плюс кына. Рәхмәт. Иван, җырчыларның ул бит инде ул талант кына түгел, һәр җырчының үзенең энергетикасы бар. Менә бу энергетика мөһимме һәм синең өчен нәрсә ул? Әлбәттә, энергетика бик мөһим. Син сәхнәгә җырлап тамашачының мәхәббәтен энергетикасыз берничек тә яулый алмыйсың. Әлбәттә, энергетика, харизма һәр кешегә дә кирәк. Җырчы егет-кызларга гына түгел, тормышта да харизма бик мөһим. Кем белән аралашасың, нәрсә эшлисең, харизмасыз, энергетикасыз бер нәрсәдән эшләп булмый. Шуңа күрә җыр гына түгел, энергетика да кирәк, харизма да кирәк. Ярый, безнең катнашучыларыбыз һәрберсе үзенчәлекле, һәрберсенең үзенең харизмасы һәм энергетикасы бар. Мөхтәрәм жюри, бераздан сезнең эшегез башланып китәчәк һәм инде без сезне бик гадел булырсыз дип ышанып калабыз, чөнки сезнең җилкәгездә зур йөк бар. Менә бүген катнашучылар арасыннан сез инде финалга узачак яшь җырчыларны сайлаячаксыз. Һәм шуны да әйтергә кирәк, һәр безнең катнашучыбыз чыгыш ясаганнан соң сез инде аңа үзегезнең теләкләрегезне һәм киңәшләрегезне бирә аласыз. Ярар, барсы да аңлашылгандыр дип ышанып калабыз. Без башлыйбыз. Хәерле сәгатьтә һәм беренче катнашучыбызны каршы алабыз. Камил Гыйләҗев. Сәлам, минем исемем Камил. Миңа 11 яшь. Мин күп конкурсларда катнашып, лауреат исемнәрен алган булды. Сәлам фестивалендә дә үземне сынап карыйсым килде. Балалар бакчасында йөргәндә җырлый башладым. Җырлау сәләте миңа дәвәти белән дәванидән күчкәндер дип уйлыйм. Алар яшь вакыт барында бик матур җырлаганнар. Мин җырчы-композитор Александр Розенбаумны тыңларга яратам. Аннан үрнәк алам. Минем җырлый торган табиб буласым килә. Мин гитарада уйнарга яратам. Әти-әниемә йорт эшләрендә булышам. Буш вакытта велосипедта йөрим, футбол уйныйм, кышын чаңгыда шуам. Яңгырлы ямьсез көннәрне яратмыйм. Тагын яңа ел һәм туган көнемне бик көтеп алам. Карасана карап туймыйм, Идел буе кайыннарына.
Камил Гыляжев, дуслар, Камил Бирбишне булдырдан беренче булып чыгыш ясау җиңел түгел. Хәзер инде без беләсеңме мин нәрсәгә игътибар иттем. Менә карап торганда синең җырлаганыңны, жюриларның тыңлаганын һәр бер жюри аягы белән менә шулай тора. Син җырлаганда. Шо белмим, минемчә аларның организмына синең җырың ошагандыр дип ышанып калабыз. Әйдәгез менә егетләр булгач, җырчы егетләрнең фикерен ишетәсебез килә. Айдар, Камил, әфәрин, син молодец. Илһам абый Шакировның матур җырын сайлагансың. Барсы да яхшы булды. Әмма сүзләре әзрәк аңлашылмады һәм елмаерга кирәк. Бер дә каушамадың, ансы плюс, ләкин елмайсаң тагын да шәп булачак. Әфәрин. Камил хәзер үк елмаеп күрсәт әле, хәзер үк. Елмаеп күрсәт әле. Менә шулай. Беләм ни өчен аның елмайганда хәзер тешләре күренмәде, чөнки әле Ландыш Нигъмәтҗанов үзенең фикерләрен әйтмәгән иде. Хәзер шундый Ландыш Нигъмәтҗановның фикерен ишеткәч, тешләрен күрсәтеп тә елмая башлаячак. Ландыш ханым, рәхим итегез. Камил, син бик молодец. Тавышың матур. Беренче чыгыш инде ул бик авыр, шуңа күрә сиңа скидка. Скидка, шуңа күрә борчу хисе ул миндә дә бар. Һәрбер чыгышта шуңа күрә анысы куркыныч түгел. Анары костюмнарың да матур, бөтенсен әзерләнеп килгәнсең, чөнки менә мин шәхсән тавышны гына карамыйм. Чәчләрне дә карыйм, костюмнарны да карыйм. Миңа бик ошады. Айруча Молодец. егетләрнең инде, Кызларныкында. Кызларныкында яхшы. Ярар, Иван, менә синең дә фикереңне ишетеп китәсе килә. Чыгышың өчен бик зур рәхмәт коллегаларыма, кушылам, бик ошады, әмма миңа бераз күз контакты җитмәде. Чөнки җырчы сәхнәгә чыкканда бар тамашачыларны үзенә җәлеп итәргә тиеш. Менә бу нечкәлек мине бераз моңсулатты. Аңлыйм, монда жюрилар өчәү генә булса да, ләкин бит әле монда команда зур, бөтен җирдә менә сезнең артта да тамашачылар бик күп. Тамашачылар да күп. Әйе, Камилгә бөтенесе белән аларга карарга кирәк, бөтенесе белән күз контакты ясарга кирәк. Ләкин Камил, син шулай да булдырдың. Әфәрин сиңа. Үзең нәрсә белән шөгыльләнәсең? Менә тормышта җырдан кала, нинди хоббиларың бар дип әйтик. Мин музыка мәктәбендә гитара классында укыйм. Футбол уйнарга яратам. Кыш көне чаңгыда шуам. Ягъни спорт инде синең, әйме, җыр һәм спорт бергә үрелеп бара. Ярый, Камил, без сине әлегә озатып калабыз һәм инде син жюриның карарын әле көтеп торасың. Рәхмәт сиңа бик зур. Әйдәгез алкышлап озатып калыйк әлеге җегетне. Тагын бер гүзәл татар кызын каршы алабыз. Амалия Садыкова. Сәлам, минем исемем Амалия. Миңа 12 яшь. Мин 179-нче гимназиядә укыйм. Сәйлән фестиваленең беренче гала концертын карагач, үземә максат куйдым. 2нче елга үземне сынап карарга. Мин 4 яшьтән җырлый башладым. Сәләтем әниемнән күчкән дип уйлыйм. Ул да матур җырлый. Күңелле җырларны яратам. Шуңа күрә мин джаз һәм эстрада җырларын җырлыйм. TikTok'та видеолар төшерергә яратам. Шуңа күрә мин киләчәктә блогер булырга телим. Инглиз телен өйрәнәм, музыка мәктәбендә укыйм, якларга, ашарга яратам, биергә яратам. Әлбәттә, сәхнәгә чыгу дулкынландыра. Әмма биюгә йөргәндә мин бу хис белән көрәшергә өйрәндем. Җырлап ага су
Амалия Садыкова. Амалия, мин сине күргәч, синең җырлавыңны ишеткәч, бары тик бер әйбер турында гына үкендем дөресен генә әйткәндә. Менә сине күрүгә, менә минем дә түбәтәем, минем дә шундый камзулым булса иде дип ничектер синең яныңда тиң буларак басып торырлык. Кызлар җырлагач без инде Ландыш сездән башларбыз. Сезнең фикерегезне ишетәсебез килә. Амалия, син молодец. Бик матур кыз, сөйкемле. Костюмнарың да бик матур. Но мин бу җырга бераз икенчерәк костюм сайларым. Стиль синең нирәк? Современныйрак дип әйтәсем килә бу җырга. Ләкин барбер костюм матур. Син Казан турында җырлагач, шуңа күрә шундый милли кием белән килгәнсеңдер, әйме? Шуңа күрә. Һәм башта борчылдың, аннары тавышың бик нык ачылып китте. Тавышың матур, көчле. Уңышлар сиңа. Рәхмәт. Әлбәттә, шундый яшьтәм, шундый дәрәҗәле ат казанган артистлар утырганда, әлбәттә каушыйсың. Ләкин артистның нәрсәсе мөһим? Ул да әлбәттә һәр артист каушый, нинди генә дәрәҗәләргә ирешмәсен, кем генә булмасын, чыгыш ясарларына һәркем каушый. Ләкин ул каушавыны җиңә белү сәләте минемчә нәкъ менә шул артистны башкалардан аерып торадыр да. Иван Остроумов, каушауларны сез ничек җиңәсез? Ничек инде? Каушыйбыз, сәхнәгә чыккач барда бетә. Сиңа шундый киңәшем бар, менә һәр иртән торып, көзге янына басып, мин молодец, минем көнем бик яхшы үтәр дип әйтсәң, барысы да бик яхшы була. Бер кайчан да каушама, бер кайчан да яңа ниндер мөмкинлекләрдән качма. Синең юлың бик уңышлы, юлың бик зур, шуңа күрә сиңа уңышлар телим. Рәхмәт, бик зур. Минемчә, Иван ул һәр көнен шулай башлыйдыр да. Әйе. Барысы да бик яхшы үтә. Чөнки ул бик күп матурлык конкурсларында да катнаша һәм җиңә. Буе сыны моның үзе кычкырып торадыр дип уйлыйм. Айдар Сулейманов. Амалия, чыннан да синең тавышың бик көчле, бик матур. Эльмир Низамовның матур җырын сайлагансың. Мин ышанам сиңа, Казан. Һәрбер яңа фразаны башлаганда гел елмаеп җырла. Чөнки вокаль позицияң бераз төшә. Яме? Шуны исеңдә тот. Чыннан да бераз каушадың, аннары үзеңне кулыңа алдың һәм көчле итеп җырыңны башкардың. Афәрин. Рәхмәт. Без инде сине затып калабыз. Бу алкышлар әлбәттә синең өчен. Бу сезонда безнең егетләребез бик күп һәм бу сокландыра да. Ислам Минхаҗевны каршы алабыз. Сәлам, минем исемем Ислам. Миңа 13 яшь. Мин кичкенәдән җырларга яратам. Мин күптән шундый югары дәрәҗәдәге конкурста катнашырга теләдем. Миңа туган телемдә җырлар ошый. Сәләтне Аллаһ бирә дип уйлыйм. Мин туган телемдә, урыс телендә җырлыйм. Киләчәктә кешеләргә файда китерә торган кеше буласым килә. Чыгыш ясар алдыннан борчылам инде. Ләкин музыка уйный башлауга мин җыр эшенә кереп китәм һәм минем дулкынлану бетә. Беренче чиратта укытыра. Спорт белән шөгыльләнәм. Буш вакытымны гаилә белән табигатьтә үткәрергә яратам. Безне инде дөнья күрә, ихтирамлап сәлам бир.
Безне инде дөнья күрә, сәлам бирә. Татарстан, безне дөнья, зор ишетә. Татарстан, безне инде дөнья таный, иң дүстеңне итеп саный. Татарстан, без язмыш белән ярышта, тукталгысыз алгарышта. Татарстан, тик көзгенә тимәсен. Татарстан. Ислам Минхажев. Достар, истә калдырыгыз. Исламның исеме дә шундый, фамилиясе дә шундый. Аны шулай матур иттереп игълан итәсе килә, зур исемнәр белән. Каршы алыгыз, сонда Татарстанның фәлән артисты дип. Ну, ничек Айдар? Сизәсезме соң яшь буын арттан әкрен генә? Нык көчле катнашучыбыз. Ислам бик матур чыгыш ясадың. Эльмир Низамовның җырын алгансың. Безнең композиторларыбызның иң мәшһүре дисәм дә була әлегә. Бик күп алымнар күрсәттең, шунысы бик әйбәт. Фальцеттың да булды, рэп алымнары да булды. Бик олы диапазонлы җыр. Ансы бик мөһим. Вокаль позицияң бик шәп. Рәхмәт. Афәрин. Менә миңа вокаль позицияләрнең нәрсә икәнен аңламаган кешегә Айдар бер-ике сүз белән. Хәзер. Мин аны булайрак аңлыйм. Вокаль позиция, беренче позиция булай. Икенче позиция булай. Нәрсә ул? Вокаль позиция. Менә Камил белән Амалиягә мин берничә икесенә дә әйттем, елмаеп җырлагыз дип. Чөнки аларның вокаль позиция түбән төшә. Исламныкы дөрес. Ул менә булай итеп җырлый һәм бөтен Сүзләр аңлашыла. сүзләре аңлашыла. Бар бөтен җыр бер Линияда бара. бер линияда үтте. Шунысы мөһим. Хәтта рэп өлеше дә. Рэп өлеше дә. Миңа рэп өлеше аеруча ошады. Бик күп алымнар булды. Афәрин. Сиңа рэп өчен аеруча Рәхмәт. зур респект. Әгәр дә нинди булса да сәбәпләр буенча җырчы карьерасы китмәсә, һәр вакыт талантлы рэперлар бу арада бик күп акча эшли. Иван Остроумов. Ислам, чыгышың өчен бик зур рәхмәт. Күренеп тора, син сәхнәдә үскән бала, киләчәгең дә зур. Тавышың көчле, дикция бик әйбәт. Мин дә аны рэп өчен аерым рәхмәт әйтәсем килә, чөнки төрле бер җырда төрле стильләрне кушу бик авыр. Әмма шундый киңәш бар. Син моны үзең беләсең инде, Иван. Кайчакта җырлаган чакта белә идем. Әмма шундый киңәш бар, өстә, аста бер нәрсә дә юк. Синең өчен менә бар тамашачы, идәндә бер нәрсә дә эзләмә. Анда сүзләр дә юк, анда бер нәрсә дә юк. Шуңа күрә туп-туры тамашачыга карап, үз җырыңны башкарырга кирәк. Алайса, Иван, һәр вакыт шул күз контактына бәйләнәсез инде, әйме сез? Аңлавымча. Шулай бит инде. Күз контакты чөнки Күз бик мөһим. контакты, Син үзеңә җәлеп итәргә тиеш. Сез бит менә жюри яндырып карап торасыз. Ничек сезгә күзегезгә карап торырга инде? Менә сез бит аларны бәялисез. Мин аның урында булсам, мин дә сезнең каршыгызда булайрак торыр идем әзрәк. Ләкин сез минем тормышымны әлегә киләчәген әйтмисез. Рәхмәт, Иван. Ландыш, сезгә сүз. Ислам, син молодец. Киемең дә бик матур, бик стильный. Малай. Сикемле, сиңа елмаеп тору гел килешә, гел елмай. Тавышың көчле. Ләкин тавыш көчле дип теге минем бу тавышым барыбер көчле дип калдырырга кирәк түгел, гел эшләргә кирәк. Бу җыр бик авыр, чынлап та бик авыр, бик шундый төрле стильдәге җыр сайлагансың. Һәм сиңа уңышлар телисем килә.
минем уйлавымча киләчәгең зур, ләкин тавышта барыбер гел җырларга, шундый стильләрне күбрәк үзләштереп, бәлки тагын берәр кызыклы темалар җырлап китсәң, ул халыкка күбрәк күренер иде. Бу теге былай гына басып җырлый торган җыр түгел, шуңа күрә бәлки берәр инде бию кертеп алсаң да, рэп вакытында син менә былай прэп укыганда былай тордың бит. Брейкданс бип Брейк бии торган җыр түгел, әлбәттә, ләкин барыбер эшләргә кирәк. Яма? Юк, әлбәттә. Рәхмәт. Әлбәттә, ислам үзенең бөтен бандасын чакырса, монда урын җитмәс иде, биючеләр дә булыр иде. Ләкин, хөрмәтле жюри, без бит инде хәзер теге биюләрне, нәрсәләрне менә бу бөтен мишураны эстрадада гайме без аны артта калдырып торабыз, әйме? Без инде бары тик катнашучының үзен, аның тавышын, аның талантын һәм инде киләчәккә өметен бәялибез. Һәм инде минемчә синең каршыңда бик әйбәт специалистлар бу мәсьәләдә һәм теге күз булуына карамастан синең сипкелләрең үз урынында һәм сипкелле кеше, сөйкемле кеше диләр. Рэперлар сүзе белән сиңа аерым респект, Ислам, һәм без инде сине озатып калабыз. Тагын бер нәни йолдыз чыгыбыз Амелия Фатхиева. Сәлам, минем исемем Амелия. Миңа 9 яшь. Кечкенәдән җырлыйм. Балалар бакчасына йөргәндә конкурсларда катнаша башладым. Әтием дә, әнием дә җырларга яраталар. Эльмира Калимуллинаның җырлавы бик ошый. Бар яктан да аңа ошарга тырышам. Татар халык җырларын тыңларга һәм башкарырга яратам. Киләчәктә җырчы булырга хыялланам. Вокал дәресләренә йөрим. Буш вакытта фортепианода уйныйм, биергә яратам. Йомшак уенчыклар тегән печенье пешерәм. Ә кояшлы көннәрдә урамда уйнарга яратам. Kaşların, senin kara gözlerin, senin yağmur sözlerin, yanına minin yüzlerin. Senin kara kaşların, senin kara gözlerin, senin yağmur sözlerin, yanına minin yüzlerin. Min seni yaratam, yaratam, yaratam. Min seni beraber üzeme karatam. Min seni yaratam, yaratam, yaratam. Min seni beraber üzeme karatam. Alma bakşasına kerem, ürgen şeşimine südem. Sine kedem, sabır item, kirek mimim abutem. Alma bakşasına kerem, ürgen şeşimine südem. Sine kedem, sabır item, kirek mimim abutem. Min sine yaratam, yaratam, yaratam. Min sine beraber üzeme karatam. Min sine yaratam, yaratam, yaratam. Min sine beraber üzeme karatam. Sandıgaçlı kürseni de yuğa tezilgenlerin. Berken belmi yüreğimden niye ezilgenlerin. Sandıgaçlı kürseni de yuğa tezilgenlerin. Berken belmi yüreğimden niye ezilgenlerin. Min seni yaratam, yaratam, yaratam. Min seni beraber üzeme karatam. Min seni yaratam, yaratam, yaratam. Min seni beraber üzeme karatam.
Амелия Фатхиева, афәрин син, Амелия. Шундай кішкене генә, нәни генә булуына карамастан, шундай зур хисләр турында җыр җырладың. Яле әйт әле, кайсы жюрига син җырладың? Үземә каратам дип. Шунардан башлыйбыз. Кайсына? Айдаргамы, Ивангамы? Бөтен кешегә дә, бөтен кешегә дә. Бөтенсенәме? Жюрины каратырга кирәк бит инде. Ау? Дөрес сорау бирмисез. Жюрины каратырга кирәк бит инде. Жюрины бөтенсен дә бар. каратырга кирәк. Жюрига син дип мөрәҗәгать иткән. Ну, ярар инде. Ярый, ланда жюрига каратырга дип әйтсәк, әйдәгез сездән башлыйк. Амелия молодец. Бии җырладың. Бераз курыкканың сизелә, ләкин бөтен бездә чыгыш ясаганда тагын бер әйтәм, куркабыз инде. Елмаеп җырладың, матур җыр алгансың. Уңышлар? Киеме турында да бер ике сүз әйтегез. Киеме матур инде, Киеме киеме. матур. Менә бөтен чыккан балаларның киемнәрен язам, хәтта бөтенсенең киемнәре искиткеч. Бусы да инде ялтырап кына тора. Матур кием кигәнсең, молодец. Курыкма гына. Курыкмасаң булдыра аласың. Хәзер дә борчылып тора әле ул. Амелия сиңа Барысы да ничә яшь? әйбәт. Үзеңә ничә яшь? Миңа 9 яшь. 9 яшь. 9 яшьтә мин Барыбер авыл урамы 9 яшь. буйлап теге тибә кайтып. Айы. Айдарга карап торам да, ләкин Иваннан сорыйсы килә. Иван, әйдәле үзеңнең елмаюың белән бу кичкенә генә Амелиягә дә әзрәк күчерә әле елмаюыңны. Эмили, нигә каушыйсың син? Елмайып ал әле безгә. Каушама, барысы да бик яхшы. Теләсәгез кытыклый алам әзрәк. Берничә җирдә дөрес сулыш алмагансың. Шуңа күрә киләчәктә җырның фразаларын дөрес бүлеп сулыш алырга кирәк. Шуннан менә киләсе минем әйтәсе сүзем сиңа түгел, бәлки укытучыларга һәрбер яшькә үз җыр бар. Иван, миңа карап сөйләмә әле, аңа карап сөйлә. Мин үземә кабул итәм синең Юк, киңәшләреңне. әлбәттә, менә укытучылар кай вакыт моңа игътибар бирмиләр, әмма һәрбер яшь өчен шул яшькә яза торган җырлар бар. Менә миңа калса, мин сине яратам, бераз зуррак яшь кешеләр өчен җыр. Мин белмим, хәзерге заманда балалар бәлки 9 яшьтә ярата башлыйлар. 7 яшьтә балалар инде Югалыйса. хәзер синнән күбрәк беләдер. Алайса бөтен балаларны балалар чакы җырны җырларга кирәк булган. Юк, Монда- мәхәббәт турында минемчә бу яшьтә җырларга әле иртәрәк. Бу Амелиягә түгел, бу укытучыларга барлык шундый укытучыларга киңәш. Җыр шаян бит инде. Мин сине яратам, үземә каратам. Бәлки ул теге артыннан чәчен тартып йөргән малайга җырлыйдыр. Кем белә, без белмибез. Белмим ничектер, ләкин минемчә ул әлеге җыр белән теге справилась дип әйтик инде татарча. Молодец, молодец. Матур җырлады. Хәзер Амелия без матур сүзләр сөйлибез бит. Яхшы сүзләр сөйлибез. Синең кәефең никтер төшәк кебек. Хәзер күтәрелеп китәчәк тагы да менә ышанам, Айдар Сулеймановтан начар сүз чыкмас. Айдар дигән кешедән гомумән начар сүз чыга алмый. Ярый. Рүзәл, синең белән килешәм. Зөләйлә төркеменең матур хитын сайлагансың. Бик матур чыгыш, биеп тә алдың, биюеңне дә күрсәттең, үзеңне дә күрсәттең. Бераз стабильрак җырларга кирәк. Бөтен фразаларыңны бер линияга куеп, булай бик матур чыгыш. Афәрин, Амелия. Рәхмәт. Сиңа безнең хөкүмәттән үрнәк алырга кирәк, стабильный булырга кирәк. Шул исәптән Айдар теге балаларны мактаганда ничектер үзен дә мактап ала, һәрбер җырның кем җырлаганын, кем язганын әйтә. Язган барысын да белә ул. Барса үзенең белгәнен күрсәтә. Һәм Амелия, рәхмәт сиңа, бик зур. Һәм инде синең иҗади юлың бик озын һәм уңышлы булыр дип ышанып калабыз. Бәлки безнең проектыбызда да. Рәхмәт сиңа, бик зур. Сине озатып калабыз. Әйдәгез алкышлар белән кәефен күтәреп алыйк әзрәк кызның. Башкалабызга дан җырлаучы Тимур Рәхимовны чакырабыз. Сәлам, минем исемем Тимур, миңа 13 яшь. Мин Казан шәһәренең 6-нчы гимназиясында укыйм.
Шулай ук 20-нче музыка мәктәбендә һәм Биектау Балкыш балалар иҗат йортында белем алам. Минем әти профессиональ баянчы, әни бик матур җырлый, музыкаль белеме булмаса да. Сәләтем алардан килгәндер дип уйлыйм. Әти минем өчен төп үрнәк, ә җырчылардан Ришат Тухватуллин ошый. Мин футбол уйнарга, бассейнга йөрергә, ашарга пешерергә һәм рәсем ясарга яратам. Киләчәктә минем архитектор буласым килә. Бу фестивальдә көчемне сынап карыйсым килде һәм яңа дуслар табырга телим. Мин күбрәк дәртле татар җырларын башкарырга яратам. Тимур Рахимов, дуслар, менә үзе ничек ялтырап тора, шулай ук ялтыратып
чыгыш ясады. Беләсезме, менә жюриның катнашучыны тыңлаганы бик тә кызык кырыйдан карап торырга. Безнең һәркем ничек тыңлый? Ваня тыңлый гына түгел, ул һәм карап тора, ничек үзен тотышын һәм башкасын. Аннары нәрсәдер теркәп куя шунда кереңенә язмаларында. Ландыш, ул беләсезме ничек тыңлый? Ул үзенең баласы чыгыш ясый кебек, һәм инде ул аның өчен хәзер үк борчылып утыра. Дөрес шул. Бу кырыйдан күренә. Аннары бәлки сез карарсыз да, шулай икәнен аңларсыз. Айдар булайрак. Айдар теге әзрәк шундый астыртын караш белән генә карап утыра да. Гәрчә ул андай кеше түгел. Бик гади кеше. Утыра да. Аннары ниндидер теге тавыштан ниндидер борылышлар ясап ала да җырчы катнашучы. Нәрсә, аннары башын тагын күтәрде, тагын бу ягы белән карый башлый. Аннары тагын ниндидер борылышлар, куплет башланды, тагын. Әйдәгез, менә Айдар, нәрсәләр яздыгыз микән сез анда? Тимур, бик матур чыгыш, бик матур җыр, тавышың шундый лирик, матур тавыш, нечкә тавыш. Бераз синең өчен каушап та алдым. Чөнки бу җыр гадиләрдән түгел. Шуны әйтәсем килә, микрофонны дөрес тотмыйсың. Чөнки бөтен җыр фразаларың бераз я пиано, я фортыга әйләнә башлый. Микрофонны дөрес тотырга өйрән, яме? Афәрин. Пиано, ул Пиано, форта, менә булай иттереп җырды бераз. Менә булай иттереп. менә шулай кирәк бит, нәме дөрес? Иң дөресе шуш, менә. Һәм башка ябырла. Кая берласып шунда микрофон җыри синең белән. Ярар. Яхшы, без бит бүген катнашучылар белән танышабыз гына. Аларга киңәшләр һәм теләкләребезне әйтәбез. Җаны тәне белән борчылып утырган Ландыш, әйдәгез сезнең киңәшегезне, теләкләрегезне дә ишетәсебез килә. Тимур, бик шәп чыгыш. Костюмнарыңда ялтырап тора, үзеңдә ялтырап торасың. Минемчә, синең каушавың миңа сизелмәде. Чөнки синең шундый бик зур плюсың бар. Син бик хисле җырчы. Син җырыңны кайбер җирдә шундый хисле җырлыйсың, теге ничектер кирип китәсең, менә сине тыңлыйсың килә. Шуңа күрә синең каушавыңны да син үзеңнең тавышың белән үзеңнең тавышыңны көйли аласың. Кайбер җирдә хисләнеп тә китә аласың. Кирәк җирдә көчле була да аласың. Шуңа күрә ул синең зур талантың һәм плюсың. Дөрес җырларга менә шулай басып торырга минемчә кирәкми дә ул. Дөрес авызны ачырга кирәкми. Ул ничектер менә аның зур таланты нәрсәдән килә? Шул үзенең тавышын ул сизә. Менә шул тавышын сизеп, хисләрен белдерә белә торган җырчы минемчә. Ул аның өчен бик зур плюс. Аның өчен генә түгел, тыңларга да бик рәхәт. Менә мин ул җырлаганда ничектер бу җырга кирип киттем, ничектер менә рәхәт булып китте ул җырлаганда. Шуңа күрә молодец, бөтен кеше дә үзенең тавышы белән алай куллана белми. Шуңа күрә ул яктан сиңа плюс. Ландыш, сезнең фикерегез белән тулысынча килешәм. Чыннан да җырчы бит инде ул алып кирип китергә тиеш. Ул үзенең җыры белән яшәргә тиештер дип саныйм. Иван Остроумов. Менә Сез мин бит әйтергә Остроумов. теләгән сүзне син әйттең, Рүзәл. Чыннан да менә хәзерге вакытта зур сәхнәләргә чыгып җырлый торган җырчыларга, кайберләргә Тимурдан үрнәк алырга кирәк. Ничек башкарырга җырны, ничек сәхнәдә үз-үзеңне тотарга, менә шуңа кайбер җырчыларыбызга кызганыч әле өйрәнергә кирәк. Тимур инде артист, синең миңа калса, әгәр дә син җыр юлыңны сайламасаң, син бар эштә дә булдыра алырсың. Җырга килгәндә инде булачак артист, зур сәхнәләрдә көтеп калабыз син. Барсын да булдырачаксың, чөнки син йөрәгеңне биреп эшли беләсең, Тимур. Рәхмәт бик зур. Әйдәгез, аңа хөрмәт, ул молодец. Афәрин. Яшнәп тора торган кызыбызны чакырасыбыз килә. Наилә Славина. Сәлам, дуслар!
Минем исемем Наилә. Миңа 10 яшь. Мин Казаннан. Минем бөтен гаиләм иҗади һәм сәләтле. Әни минем кумирым. Гаиләмне яратам. Сәхнәне яратам. Тәмле ашарга яратам. Татар халык җырларын башкарырга яратам. Ә менә соңга калырга һәм көтәргә бер дә яратмыйм. Ел сайын мин үземә яңа һәм төрле максатлар куям. Быел Сәйлән фестивале дөньясын ачам. Чыгыш алдыннан мин һәр вакыт борчылам. Шымыр чәчәк атканда, язгы матур чакларда, йөрәкләргә дә төстәлер сызылып таңнар атканда. Шымыр чәчәк атканда, хисләр тулып ташканда, ике йөрәк бердәй тибәр, барлык вальс басканда. Сайрар кышлар кайтканда, сөйгән ярын тапканда, им күңеле анталмачак шымыр чәчәк атканда. Сайрар кышлар кайтканда, сөйгән ярын тапканда, им күңеле анталмачак шымыр чәчәк атканда. Шымыр чәчәк атканда. Тальян гармун тартканда, яшьлек дәрте ташканда, бәхетле барлар кушыла, шымыр чәчәк атканда. Шымыр чәчәк атканда, хисләр тулып ташканда, ике йөрәк бердәй тибәр, барлык вальс басканда. Сайрар кышлар кайтканда, сөйгән ярын тапканда, им күңеле анталмачак шымыр чәчәк атканда. Сайрар кышлар кайтканда, сөйгән ярын тапканда, им күңеле анталмачак шымыр чәчәк атканда. Шымыр чәчәк атканда. Шымыр чәчәк атканда. Сайрар кышлар кайтканда, сөйгән ярын тапканда, им күңеле анталмачак шымыр чәчәк атканда. Сайрар кышлар кайтканда, сөйгән ярын тапканда, им күңеле анталмачак шымыр чәчәк атканда. Шымыр чәчәк атканда. Молодец. Наилә Славина, Наилә, синең исемең дә бүләк дип тәрҗемә ителә. Һәм инде шуннан да синең чыгышың безгә кечкенә генә булса да бүләк булды. Рәхмәт сиңа бик зур. Күңелләремдә шымырт чәчәк атты сыман. Иван, сез менә сарыдан, ул да сарыдан. Менә әйдәгез беренче башлагыз әле. Минем әйтергә сүз дә юк. Миңа калса без хәзер фонограмманы тыңлаган кебек миңа шулай тоелды. Юк. Юк, ансын беләм, бары Мактап әйтә. мактап әйтәм мин аны. Тере тавыш, тавышың бик көчле, стильле чыгыш. Әйтә сүзем калмады. Супер, миңа бик ошады, бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Супер. Рәхмәт бик зур. Миңа да миндә дә шундыйрак фикерләр иде, без бит инде алып баручылар бер төрле уйлыйбыз. Миңа калса Наилә ниндидер вакытта бу сәхнәне ташлап инде залга җырлап китер иде. Шымырт чәчәк атканда дип кебегрәк миңа тоелган зур концертлардагы сыман, Уникстагы сыман. Бәлки булыр. Ландыш Нигъмәтҗанованың әлеге зур концертный залларда чыгыш ясаганы бар. Нәрсә уйлыйм икән? Наилә, чынлап та син супер. Костюмнарың да бик матур.
гел елмайып торасың, балкып торасың, иң мөһиме елмайганда халыкка рәхәт тыңларга. Артист кеше ачу белән, агрессия белән җырласа, ул бик рәхәт түгел. Шуңа күрә син бик матур. Тавышка килгәндә тавыш супер. Менә Рәхмәт. ничектер син менә үзеңә не куйгансың, менә елмаерга кирәк. Әз генә тагы да теге иштәнрәк булса, теге гел елмаеп торасың килсә, җырың бик шәп, бик шундый тагы да ничектер аны гадирәк елмайсаң, әйбәтрәк була. Аңа карап синең тавышың бердә менә үзгәрми. Биегәндә дә чынлап та тавышың шәп. Моңа Рәхмәт. теге нидер претензиялар, минуслар мин күрмим. Борчуы бар, ул менә шул елмаю белән борчуын каплый. Менә шул теге куйган, теге елмаю, шул борчуын ул каплап тора. Шуңа күрә тагы да иштәнрәк теге әз генә ние булса, теге гадирәк теге, мин курыкмыйм барысындан, теге дип куюларың менә шәп кенә. Сүз юк. Сиңа сүз юк, молодец. Барыбер әйбәт, әйе. Рәхмәт. Ул психологлар да шулай әйтәләр бит. Мәсәлән, кәефегез булмаса, анда күнегез начар булса, кызга ягына басыгыз да, елмаеп торыгыз анда 1 минут, 2 минут һәм шуннан да кәеф күтәрелә. Эшли бу асыл. Елмаю килгәндә мин аның шуннан да монда бер нинди кыстыргычлар, зажимнар бар дип тора идем. Бәлки шулай торадыр дип. Юк, үзе шулай елмаеп тора. Айдар Сулейманов, сез дә һәрвакыт елмаеп торасыз. Безнең катнашучыларыбызны тыңлаганда. Наиля, чыгышың өчен бик зур рәхмәт, матур җыр, диапазонлы җыр. Аскы ноталарыңны да күрсәттең, үскеләрен дә күрсәттең, югары ноталарыңны җиңел аласың. Бу мөһим һәм дөрес. Бераз гына мелизмнар кертсәң, тагын да матуррак булыр, минемчә. Миңа калса. Һәм дөрес позиция белән җырлыйсың. Афәрин. Рәхмәт. Ну, мондай кешеләр сиңа алкышлаганда, минемчә, сиңа зур заллар да әле алкышлаячак. Рәхмәт сиңа, бик зур Наилә. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт, бик зур. Без инде сине киләсе этапларда күрербез дип ышанып калабыз. Безнең бүгенгә Наиләнең чыгышы соңгыларыннан иде һәм хәзер инде без сезгә киңәшергә вакыт бирәчәкбез. Сез гадел булырсыз дип ышанабыз. Рәхим итегез, эшегезгә керешә аласыз. Жюри үзенең эшен төгәлләде, барлык финалистлар исемлеген без киләсе тапшыруда беләчәкбез. Хөрмәтле жюри, сез барлык катнашучыларны да бүгенгә ишеттегез һәм нинди хисләр, тойгылар калды эчегездә, нинди фикерләр безнең катнашучыларыбыз турында, конкурсыбыз турында, каналыбыз турында әйтеп китә аласыз? Иван, әйтегез, башлап җибәрегез әле. Дөресен генә әйткәндә, бүгенге катнашучылар мине таң калдырды. Репертуары белән дә, чыгышлары белән дә, костюмнары белән дә. Әмма шуны әйтеп китәсем килә, без әйткән сүзләр алар теге әрләү өчен түгел. Ул алга таба да тагын да яхшырак җырлар өчен, тагын да яхшырак чыгыш ясар өчен дигән сүз. Без бары тик киңәшләр бирәбез. Инде алга таба ничек барырга алар үзләре хәл итерләр. Яхшы, рәхмәт. Ландыш, Зак, неләр булдымы, теге фикер алышы булдымы, финалистларны Зак сайладыгызмы, авыр булдымы бу эш? Юк, авыр булмады. Шуны гына әйтәсем килә, бөтен балалар да матур, бөтен балалар да әзерләнеп килгән. Барысы да молодец, барысы да көчле. Һәм сөендерә дә, чөнки бик талантлы балалар дип әйтәсем килә. Әйе, рәхмәт. Без бит инде хәзер икенче сезонны ачып җибәрдек. Былтыр матур гына фестивалебез үтеп китте. Һәм инде шуннан да бик күп балалар, бик күп гаризалар алабыз. Һәм менә бу сайлап алу этабына да алар бик күп неләр үтәләр, сынаулар үтәләр. Һәм инде без моңа бик шатбыз. Айдар моңа бик шат микән? Шаян ТВ каналында янәдән бәйрәм, чөнки Сәйлән
үзенең яңа сезонын ачты. Бик күп балалар, әлбәттә, бөтенесе дә талантлы, сәләтле, барсы да сәйләннәр, барсына да уңышлар, каушамасыннар. Ә без, жюри әгъзалары, гел балалар белән бергә булачакбыз. Рәхмәт бик зур. Айдар хәтта теге җырлар моңлы булган очракта күз яше акса дип, кулъяулыгы да алып килгән сертергә дип. Әлбәттә. Әйе. Алып килдем. Һәр вакытта да бөтен нәрсәгә әзер. Рәхмәт сезгә, жюри, үзегезнең эшегез өчен, фикерләрегез өчен, киңәшләрегез өчен. Әлбәттә, монда ишеткән фикерләрне балага, бәлки ул аңа хәтле дә ишеткәндер инде, ләкин монда минемчә әйтелгән фикерләр, алар менә мәңгегә калачак кебек. Мондый шартларда. Рәхмәт сезгә тагын бер кат, рәхмәт сезгә бик зур. Хөрмәтле тамашачылар, сез бүген 6 катнашучыны тыңладыгыз. Бәлки кем өчендер җанатада башлагансыздыр. Без моны белмибез, ләкин нәтиҗәләр ясарга әле иртәрәк, чөнки барлык финалистлар исемен без киләсе тапшыруда беләчәкбез. Ә ул шулай ук мавыктыргыч һәм кызык булачак. Һәм әлегә без сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.